Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ, Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүген сезгә бер кыссаны искә төшереп үтәсем килә. Ибраһим алейһиссалам үзенең хатыны Хаҗарны һәм кичкенә süt имә торган сабый баласын Исмәгыйльне Аллаһ әмре белән чүлгә китереп куя. Бер нәрсәсе булмаган, бер нинди суы, бер нинди ризыгы булмаган урынга куя да, һәм шунда Хаҗәргә ашарлык бер савытка финиклар, хөрмә җимешләре һәм әз генә су калдыра да, бер сүз әйтмичә кире борылып китә. Һәм Хаҗар ул карый, бушлыкта безне калдырды, чүлдә безне калдырды. Ибраһим ди, син нигә безне монда калдырасың дип әйтә. Ибраһим дәшми, китеп бара. Аның артыннан һаман Хаҗар җигерә. Ибраһим ди, син нигә безне бер әйберсе дә булмаган урынга калдырдың, безне үлемгә калдырасың, ачлыкка калдырасың дип әйтә. Ибраһим бер әйбер дә дәшми. Һәм өченче тапкыр сорагач: "Эй Ибраһим, сиңа бу эшне эшләргә Аллаһы Тәгалә куштымы?" дигәч, Ибраһим әйтә: "Әйе" дип җавап бирә. Һәм шуннан соң Хаҗар җавап бирә: "Алай булса, Аллаһы Тәгалә безне ярдәмсез калдырмас" дип тынычлана. Һәм Ибраһим алейһиссалам менә шушы эшне тәмамлаганнан соң, киткәннән соң һәм Хаҗар белән Исмәгыйльнең күз алларыннан югалганнан соң, борылып аларга таба дуга кыла. "Эй Раббым" ди, "мин ди нәселемне, балаларымны шушы үзәндә калдырдым. Монда бер әйбер дә юк. Бер нинди ризык, бер нәрсә юк" дип әйтә. "Я Раббым, кешеләрнең йөрәкләрен бу урынга йомшак кылсаң иде. Алар бу урынга ашыксалар иде" дип дуга кыла. Һәм шуннан соң, мөхтәрәм җәмәгать, ул кыссаны ишеткәнегез бар. Алга таба нәрсә була? Хаҗар су эзләп җигерә, йөри башлый, баласы Исмәгыйль җылый, суы бетә, ризыгы бетә, һәм 7 тапкыр Сафа белән Марва арасында йөгергәннән соң, ул баласы янында Җәбраил фәрештәне күрә. Һәм кайсы бер риваятләрендә Җәбраил үкчәсе белән тибеп казыган була, кайсы бер риваятләрдә канатлары белән казыган була, вәләкин шушы сабый баланың аяклары янында бер чишмә ага башлый. Һәм шуннан соң шушы фәрештә Җәбраил ул шулай ук Хаҗәргә: "Ачлыктан, бетүдән курыкмагыз. Монда, бу урында, бу бала белән аның әтисе Аллаһ йорты төзеячәк" дип җавап бирә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, шуннан соң Хаҗар тынычлана. Хаҗәрдә, әлхәмдүлилләh, аннан соң үтеп баручы бер кафилә, бер караван туктый һәм "Сезнең белән калырга буламы? Сезнең белән бергә яшәргә буламы?" дип сорыйлар. Һәм Хаҗар аларга рөхсәт бирә. "Калыгыз" ди, "вәләкин бу чишмәне, бу Зәмзәм кuyысын мин үзем идара итермен, үзем ул чишмәгә хуҗа булырмын" дип җавап кайтара. Һәм теге кешеләр ризалашалар. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, бу урында чишмә, Зәмзәм чишмәсе чыга башлый. Бу урынга кешеләр җыелыша башлыйлар һәм шулай итеп Мәккә шәһәре төзелә башлый, барлыкка килә. Һәм Аллаһ Тәгалә ушбу хикмәтле эшләре белән шушы Хаҗәргә һәм Исмәгыйльгә монда төзеләчәк йортны, Кәгъбәтулланы һәм бу урыннарны Хаҗәргә һәм аның баласына саклык итеп, иминлек итеп калдыра. Һәм аларга эчәргә Зәмзәм суын да аларга эчүлек итеп, су итеп ясый Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шулай итеп Хаҗар ул ачлыктан, юкка чыгудан саклана. Күп берничә вакыт үткәннән соң Аллаһы Тәгалә Ибраһимга бу урында йорт төзергә,
Кәгъбәтулланы күтәрергә әмер итә. Һәм Аллаһ Тәгалә бу хакта Бакара сүрәсендә 127-128 аятларында әйтә: "Ва из ярфау Ибраһимул каваида минал бейти ва Исмаил, Раббана тaqabbal минна, иннака антас самиул алим." Һәм менә Ибраһим ди, һәм аның улы Исмаил, алар ди йортның, Аллаһ йортының нигезләрен күтәрә башладылар ди. Һәм дуа кылдылар ди: "Эй Раббыбыз, бездән кабул итсәң иде. Дөреслектә син ишетүче һәм белүче. Эй Раббыбыз, безне сиңа буйсынганнардан кылсаң иде. Һәм безнең тукымнарыбыздан, безнең киләчәк буыннарыбыздан сиңа буйсынган бер өммәт чыгарсаң иде. Эй Раббыбыз, безгә бу урында эшләнерлек гыйбадәт гамәлләрен өйрәтсәң иде. Һәм безнең тәүбәбезне кабул итсәң иде. Дөреслектә син тәүбә кабул итүче рәхимледер", дип дуа кылалар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай итеп, Ибраһим алейһиссалам һәм аның улы Исмаил алейһиссалам алар Кәгъбәтулланы күтәрәләр. Һәм бу урынында бөек, зур гамәл, хаҗ гамәле кылыначакларын алар инде беләләр, аңлыйлар һәм эшләячәкләр. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, бер нәрсәсе булмаган, бер ниди җиләк-җимеш үсмәгән, ризыгы булмаган бер чүл уртасында Аллаһы Тәгалә үз йортын күтәрергә әмер итә, суларын бирә. Һәм алдан килә торган киләчәк буыннарда һәм пәйгамбәрбез өммәтеннән булачак зур бер төркем, халык төркеме ул җирне яратырлар, ул җиргә омтылырлар икәнлеген Аллаһ Тәгалә күрсәтә. Һәм әз дә вакыт үтми, Аллаһ Тәгалә Ибраһимга кешеләрне хаҗга чакырырга әмер итә. "Ваъзин фин-наси бил-хаҗҗи я'тука риҗала ва 'аля дамири я'тина мин кулли фаҗин 'амиq." Эй Ибраһим ди, кешеләргә хәбәр ит, кычкырып әйт, килсеннәр ди, шушы урынга килсеннәр һәм хаҗның фарызлыгын белсеннәр. Һәм алар синең чакыруыңа ияреп җәяү дә килерләр бәлки инде ябыгып беткән ширле бер дөяләргә дә утырып килерләрдер бәлки. Һәм дөньяның иң ерак тишекләреннән, иң ерак үзәннәреннән шушы урынга җыелырлар, дип әйтә Аллаһы Тәгалә Коръәндә. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, Ибраһимнан башланган хаҗ гыйбадәте ул бүген дә дәвам итә. Ул кыямәт көненә хәтле дәвам итәчәк. Һәм динебезнең 5нче баганасы хаҗ кылу гыйбадәте фарыз булды. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, альхамдулиллаһи раббил аламин. Аллаһы Тәгалә мөселманнарда иманнарын куәтле кыла, иманнарын нык тота. Һәм кеше күпме генә акча эшләсә дә, хаҗ кыйбат бит дип тормый. Эй, Төркиягә барырмын, эй, Таиландка барырмын дип тормый. Мөмин иман иясе нәрсә ди? "Я Раббым, эшемне җиңеләйтсәң иде, хаҗга барырга насип кылсаң иде", дип дуа кылалар җәмәгать. Һәм зур акчалар түгеп, вәләкин алар хаҗга омтылалар, хаҗга баралар һәм хаҗларын үтәргә ашыгалар. Һәм шулай итеп, хаҗ гыйбадәте шушы изге урынында, Мәккәдә, Кәгъбәтулла тирәли башкарыла торган хаҗ гамәле ислам диненең нигезе булды. Һәм ислам динендә зур бер гыйбадәт, гомергә бер генә тапкыр фарыз булган, үтәләргә тиеш булган бер хаҗ гыйбадәте булды. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу урын, Мәккә шәһәре, аның фазиләтләре бик күп. Аның фазиләтләре, өстенлекләре, превосходство города Мекки над остальными всеми населенными пунктами их не счесть. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, берничәсен сезгә сөйләп узасым килә. Аллаһы Тәгалә Кәгъбәтулланы, тыелган йортны, аны Бейтул Харам дип әйтелә, тыелган йорт, Аллаһның тыюлыгы, ул җәмәгать иминлек һәм тынычлык урыны булды. Һәрбер кешегә дә иминлек һәм тынычлык бу урынында алар корал белән түгел, алар иманнары белән, алар буйсынган хәлдә хаҗ гамәле үтәргә җыелалар. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Җа'алаллаһул бейтул харама қияман лин-нас." Монда гамәлләрен торгызу өчен,
иминлек табыр өчен, рәхәтлек, җан тынычлыгы, күңел тынычлыгы табыр өчен кылды дип әйтә Аллаһы Тәгалә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бүген дә карасаң, Мәккәдә анда берәйбер дә үсми. Анда бүтән җирдә таулар, анда хәтта кабер казаганда да көрәк нәрсәгә терәлә, ташка терәлә. Анда берәйбер дә үсми. Вәләкин Ибраһим алейһиссәламның дугасы кабул булды. Ибраһим алейһиссәлам нәрсә дип әйтте? Эй Раббым, кешеләрнең күңелләрен шул җиргә тартылдырсаң иде. Сделай так, чтобы их сердца стремились к этому месту. Дип Ибраһим алейһиссәлам дуга кыла. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, Кәгъбәтуллада, Мәккәдә берәйбер дә булмаса, миллиардлаган мөселман анда бараслар килә. Анда яшисезләре килә. Анда тынычлык табаслары килә. Гомрә булсынмы, хаҗ булсынмы, анда барып, шул гамәлләрне үтиселәре килә. Һәм шулай ук Аллаһы Тәгалә Мәккәне Коръәндә искә алганда, пәйгамбәребезгә әмер итә: "Валитунзира уммал кура ва ман хавлаха". Эй Мөхәммәд, шушы шәһәрләрнең, авылларның әнисе, авылларның анасы, мать городов, мать всех населенных пунктов, менә шунда яшәгән кешеләрне хаклыкка чакыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм аның тирәсендәге булган кешеләрне дә хаклыкка, изгелеккә, иманга чакыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәребезгә. Шулай итеп Аллаһы Тәгалә Мәккәне, иң изге урынны, иң изге җирне башка шәһәрләрнең анасы дип атады. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, без дә мөселманнар, без моңа ышанабыз, без моңа иманыбыз камил, иң изге җир ул Мәккә шәһәре. Аллаһы Тәгаләнең тыюлык урыны, запретное, заповедное место Всевышнего Аллаһа. Һәм безгә мөселманнарга да Аллаһы Тәгалә Мәккә шәһәрен, Кәгъбәтулланы безнең өчен кыйбла кылды. Намаз укыганда безнең өчен бердән-бер кыйбла ул шушы Кәгъбәтулла кыйбласы. Безнең бүтән кыйблабыз юктыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә галимнәребез ушбу аятларны, хадисларны өйрәнгәннән соң иң изге урын ул Мәккә шәһәре һәм аннан соң Мәдинә шәһәре. Ягъни пәйгамбәребез күченгән, пәйгамбәребез шунда ахыргы 10 елын үткәргән шәһәр Мәдинә шәһәрен атыйлар. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Валлаһи" дип әйтә. Аллаһ белән ант итәмен, син, әй Мәккә, Аллаһы Тәгаләнең иң изге урыны, иң яхшы урыны һәм Аллаһы Тәгаләгә иң сөйекле, иң сөйкемле урыны дип әйтә. Һәм әгәр дә синең халкың мине чыгармаган булсалар дип әйтә, мин бер кашан да синнән чыкмас идем дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәне яраткан, Мәккәне бөекләгән һәм күңелләрдә иң изге урын итеп тоткан. Һәм Аллаһ Тәгалә дә Коръәндә Мәккә белән ант итә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә Тин сүрәсендә, Балад сүрәсендә "Ва һазал баладил амин", һәм шушы имин булган шушы шәһәр белән ант итәм дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Икенче бер аятында "Ла уқсиму биһазал балад", бу шәһәр белән ант итәмен дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Без беләбез, кагыйдә безнең бар, Коръәндә Аллаһы Тәгалә нәрсә белән ант итсә, димәк бу әйбер бөек әйбер. Димәк бу әйбер, бу урын, бу шәһәр гади урын түгел, бу изге урын. Бу бөек дәрәҗәле урын дип әйтә. Һәм аның бөеклеге, аның изгелеге нәрсәдә чагыла, мөхтәрәм җәмәгать? Аллаһы Тәгалә илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтә: "Инна Мәккәтә харрамаха Аллаһ ва лам юхарримха ан-нас". Дөрестлектә Мәккә шәһәрен дип әйтә, Аллаһы Тәгалә харам кылды ди. Аллаһы Тәгалә билгеләп куйды һәм тыюлык урыны итеп кылды ди. Аны кешеләр тыюлык урыны кылмадылар дип әйтә. Ее не сделали заповедные люди, ее сделал заповедный Всевышний Аллаһ. Һәм Аллаһы Тәгаләгә һәм кыямәт көненә ышанган мөэмингә ул урынында кан тыю катгый тыелган дип әйтә. Һәм хәтта агачларын да сындырырга ярамый дип әйтә пәйгамбәребез. Һәм бу сүзләрне пәйгамбәребез Мәккәне ачканда әйтә. Фәтху Мәккә, кораллар белән, гаскәр белән кергәч, Мәккәдә шушы сүзләрен әйтә. Һәм әгәр дә ди, миннән соң ди, берәр кеше килеп ди, корал белән Мәккәгә кереп, пәйгамбәребез бит керде бит,
дип әйтсә ди, әйтегез ул кешегә ди, Аллаһы Тәгалә үзенең илчесенә шушы көннең 1 сәгатенә генә рөхсәт итте ди, шушы тыюлык урынына корал белән керергә дип әйтә. Сиңа рөхсәт кылмады. Һәм шуңа бу сәгать үткәннән соң бу урынның изгелеге, бу урынның хөрмәте ул тагын кайтачак дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм бу сүзләрне ишетмәгән кешеләргә минем сүзләремне җиткерегез дип әйтә Аллаһ илчесе. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, Мәккәдә катгый рәвештә корал күтәрергә, кемгә дә булса зыян кылырга, хәтта Аллаһ сакласын, кемнең дә булса канын куерга Аллаһ илчесе катгый тыйды. Һәм алай гына түгел, хәтта Мәккәдә Аллаһ илчесе Мәккәдә үсә торган колючкалар, чәнечкеләр, аларны үзәргә тыйды. Агачларны сындырырга тыйды. Үсә торган үсемлекләрне кисәргә тыйды. Хәтта Мәккәдә югалган әйберләрне табып кисәңә салырга тыйды. Юк. Әгәр дә Мәккә шәһәрендә бер нәрсә югалган икән, кемнеке бу дип таныр өчен, эзләр өчен генә күтәрергә ярый. Үзеңә берничек тә моны алырга ярамый дип әйтте Аллаһ илчесе. Һәм алай гына түгел, мөхтәрәм җәмәгать, Мәккәнең изгелеге кешеләргә генә түгел, хәтта хайваннарга да тиде. Мәккә шәһәрендә хайваннарны, кышларга, хайваннарга ау ясарга ярамый. Запрещено, крайне запрещено совершать охоту в пределах заповедной территории Мекки. Охотиться на птиц, охотиться на животных, на каких-либо существ, живых существ. Һәм бу әлбәттә шушы Мәккәнең изгелеге хакында күрсәтә. Мәккәнең изгелеген, бөеклеген күрсәтә. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, без хаҗга баргач, безгә хаҗ өчен нинди Аллаһ Тәгалә әҗр савабын вәгъдә итте? Әл-хаҗҗул мабрур лейса лахул җаза илля аль-җаннah дип әйтә Пәйгамбәрбез. Кабул булган һәм бер кимчелексез идеаль рәвештә башкарылган хаҗ, аның өчен бердән-бер җәза, ул җәннәт дип әйтә. Кешенең нинди генә гөнаһысы булмасын, нинди генә аның эшләгән эшләре булмасын, хаҗга барса, хаҗда чистарына. Ләкин кайткач та шул чисталыкны сакларга тиеш, әлбәттә. Һәм шуңа күрә галимнәребез әйтә, нигә ди Аллаһ Тәгалә шушы хаҗны, шушы хаҗда кылынган гамәлләрне ул нәрсә дип әйтә? Җәннәт өчен аның җәзасы булыр дип әйтә. Җәннәткә керер дип әйтә ул кеше. Нигә? Чөнки бу урынның изгелеге. Бу урынның Аллаһы Тәгалә каршында бөек булганлыгы дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 197 аятында әйтә: "Фәла рафаса вала фусука вала җидала фил хаҗ" дип әйтә. Хаҗ вакытында, шушы изге урыннарда бузыклык кылырга ярамый дип әйтә. Нельзя совершать мерзости. Фасиклык, гөнаһлар кылырга ярамый. Нельзя совершать ослушаний Аллаха. Вала җидала фил хаҗ. Һәм талашырга, бәхәсләшергә, и нельзя спорить, находясь на хаджи. Хаҗ урыны изге урын. Шушы шәһәр, шушы тыюлык урыны ул безнең өчен, мөхтәрәм җәмәгать, иң зур тыюлык урыны булды һәм иң изге урын булып калачак. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Гомар ибн аль-Хаттаб ул хаҗга килгән кешеләр җыелгач, хаҗ үтүгә аларны әйтә иде: "Кайтыгыз өйләрегезгә" ди. "Не оставайтесь здесь. Возвращайтесь к своим семьям. Кайтыгыз өйләрегезгә, кайтыгыз илләрегезгә, кайтыгыз якыннарыгызга, туганнарыгызга." Ни өчен? Бу Кәгъбәтулла, бу изге урын йөрәкләребездә изге булып калсын өчен. Беренчедән, хаҗга килгән кешенең бар гаиләсе, аның бар туганнары, якыннары, аның бар ваҗипләре. У него есть обязательства, которые он должен совершить. Һәм шуңа күрә гаиләсендә карарга тиеш, тәэмин итәргә тиеш, балаларын, бәлки үзе кайдадыр эшлидер, бәлки аның эшчеләре бардыр. Алар каршында аның бар җаваплыгы, ответственность. Шуны үтәргә тиеш. Икенчедән, галимнәребез әйтә, нигә ди Гомәр кайтыгыз дип әйтте ди? Чөнки кеше изге урында яшәп, көне-төне Кәгъбәтулланы күрә башласа, көне-төне шушы изгелектә була башласа, ул ди бу урынның изгелеген оныта башлый дип әйтә. Он начинает привыкать к святости этих мест. Һәм аннан соң элек әгәр дә Кәгъбәтулланы күргәч ул җылый, Кәгъбәтулланы күргәч ул дуга кыла, шушы урында ул үзен саклап йөри, бернинди ачулы сүзләр, эшләр эшләми, ләкин вакыт уза бара, 1 ай, 2 ай, 3 ай ул ияләшә.
Һәм Кәгъбәтулланың бөеклеген оныта башлый. Һәм исенә төшерми башлый. Подумаешь, нәрсә инде, фәлән инде, төгән инде дип, аның йөрәге катылана башлый. Менә шуны саклар өчен Гомәр нәрсә дип әйтте? Кайтыгыз дип әйтте. Чөнки монда яшәгәч, монда калгач, аның изгелеген син ияләшергә мөмкин. Ты привыкаешь к этой святости, дип әйтәләр галимнәребез. Шуңа күрә хәтта галимнәребез арасында бар иде шундыйлары, алар өйләрен Мәккәнең тышында төзеделәр. Они построили свои дома на территории халяль, вне территории заповедности. Шуна төзеделәр һәм көндезен намазга, гомрәгә булсымы, тавафка, төрле гыйльми дәресләргә Мәккәгә килә иделәр ди, ләкин кич җитүгә кайталар иде өйләренә тышка дип әйтә. Ни өчен? Чөнки өйгә кайткач бөтенебез дә кеше ачуланырга мөмкинбез, кызып китергә мөмкинбез, төрле сүзләр, төрле гамәлләр эшләргә мөмкинбез һәм ушбу изге урында булмасын дип курыккан галимнәр бар иделәр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә без үзебез дә кайсы бер кешеләр әйтәләр инде, гомер буена яшәсәм иде дип әйтәләр. Юк җәмәгать. Ләкин синең вакыттан вакыт, елдан ел, айдан ай шунда барып, кылып гамәлләреңне кире кайтуың, ансы иншалла хәерлерәк. Чөнки йөрәгеңдә шушы изгелек сакланачак дип әйтәләр галимнәребез. Шулай ук Аллаһы Тәгалә Хаҗ сүрәсенең 25-нче аятында булай дип әйтә: "Ва ман юрид фиһи би илхадин нузиқху мин азабин алим." Кем дип әйтә, бу урында, Мәккәдә, изге урынында илхад кылса, biz аны ачык газапка дучар итәрбез дип әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә, кем бу изге урында илхад кылса дип әйтә, ачык газапка дучар итербез ди. Нәрсә ул илхад? Нинди сүз ул? Һәм галимнәребез бу сүзне булай дип тәфсир кылдылар. Илхад дигән сүз Аллаһ диненнән тайпылу, Аллаһ шәригатын калдыру. Мәккә шәһәрендә Әл-Харам мәчетендә ширк гөнаһын кылу, харам, тыелган эшләрне эшләү, менә шул була илхад дип әйттеләр. Хәтта кайсы бер галимнәр әйттеләр, Мәккәдә булганда ризыкны кимсетү, находясь в Мекке, каким-либо образом плохо отзываться о еде, смеяться над ней, относиться к ней пренебрежительно, это тоже будет считаться илхадом дип әйттеләр. Бу да илхад булачак дип әйттеләр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә без гомрәгә баргандамы, хаҗга баргандамы, бу әйберләрне истә тотарга тиешбез. Мәккәнең бөеклеген, изгелеген сакларга тиешбез. Һәм гомумән Мәккә сүзе нәрсәне аңлата? Нинди фигыльдән барлыкка килгән? Галимнәребез әйтә, Мәккә сүзе ул Мәккә ямукку, стирать, обсасывать, заканчивать, полностью уничтожать дигән фигыльдән барлыкка килгән. Ягъни бетерү, юкка чыгару. Һәм мәгънәсе ягъни Мәккә шәһәрендә кем зулымлык кылса, кем гаделсез булса, кем гөнаһлар кылса, Мәккә аны бетерер дип әйтә. Аның изгелекләрен юкка чыгарыр дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, һәрбер мөселман кеше күңелендә Мәккәнең изгелеген белергә тиеш, моңа ышанырга тиеш. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хәтта хаҗәтне үтәгәндә, зур хаҗәтме, кече хаҗәтме, Мәккәгә, Кәгъбәтуллага ди, йөзең белән яки аркаң белән Мәккәгә борылма дип әйтә. Кәгъбәтуллага борылма ди. Ла тастaqbilul qiblata bigha'atin wala bawl. Кыйблага таба йөзең белән яки артың белән хаҗәтеңне үтәгәндә борылма дип әйтә. Ләкин я бу якка борылды, я икенче якка борыл дип әйтә Аллаһ илчесе. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Салатун фи масҗиди һада афдалу мин алфи салатин фима сивах" дип әйтә. Илля масҗидул Кәгъбә. Аллаһ илчесе әйтте, менә шушы мәчеттә, Әл-Харам мәчетендә башкарылган намаз ди, ул гадәти 100 мең намазның әҗерләреннән күбрәктер дип әйтә. Ягъни, любой намаз, фарызы булсынмы, нәфиле булсынмы, Әл-Харам мәчетенә кирип укысаң дип әйтә, 100 мең тапкыр синең артачак синең әҗерләрең. Бу җәмәгать безгә җитә калмыймыни? Разве нам не хватит этого только лишь одного достоинства, чтобы чтить и почитать и стремиться к этим священным местам? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Әл-Харам мәчетендә зур әҗр савап зур. Ләкин галимнәребезнең кайсы берләре алар әйттеләр, менә бу ди өстенлек дип әйтә, менә бу әҗр савап
мәчеткә генә түгел, Мәккәнең бөтен территориясына, бөтен Әл-Харам территориясына керә дип әйтә. Ягъни Мәккәдәге булган башка урыннар да, әгәр дә ул Әл-Харам территориясе икән, анда да башкарылган намаз 100 мең намаз әҗеренә ия була дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз, ул безне хаклыкка өнди, ул безне үзенең мәгъфиратына, мәрхәмәтенә өнди. Һәм шуңа күрә хаҗга баргач та яки гомрәгә баргач та Әл-Харам мәчетенә өлгереп җитә алмыйча, бара алмыйча, авырыпмы, ширләпме, нәрсәме, үз өеңдә, гостиницада булсымы, яки башка мәчеттә башкарылган намаз, иншаллаһ, ул да 100 мең әҗер савап, 100 мең гади намаз әҗер савабы бирәчәк, иншааллаһ. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, соңгы сүземдә әйтәсем килә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә булай дип әйтә. Кәгъбәтуллага карый. Һәм әйтә: "Эй Кәгъбәтулла", дип әйтә. "Синең исең бик тәмле ис", дип әйтә. "Твой запах, это настолько приятный запах", дип әйтә. "Синең бөеклегең, твоя святость, твое величие, ул бик зур бөеклек", дип әйтә. "Вәләкин Аллаһ Тәгалә белән ант итәмен", дип әйтә. "Мөселманның хөрмәте", дип әйтә. "Мөэминнең хөрмәте шушы синнән дә зуррактыр", дип әйтә. Аллаһы Тәгалә синнән дә бигрәк кылды, ди, мөселманның малын, мөэминнең малын, аның канын һәм хәтта аның турында яхшы уйлауны Аллаһ Тәгалә синнән дә бигрәк кылды, ди. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез әйттеләр, Мәккә, Кәгъбәтулла бөек әйберләр. Без аларны яратабыз, әҗер саваплары, аларның дәрәҗәләре бик бөек. Вәләкин мөэминнең каны, мөэминнең малы, аның ак исеме, его честь, кровь и имущество верующего превосходит святость Каабы, превосходит святость Мекки. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә үзара эш иткәндә, үзара сөйләшкәндә, үзара гамәл кылганда, менә моны без истә тотырга тиешбез. Чөнки кайсы бер кешеләр Мәккә еракта, мин монда мин әзрәк, может быть, маленький, незаметный, фәләнме, төгәнде дип уйлыйлар җәмәгать, алай түгел. Чөнки Мәккә изге урын ул еракта, ләкин без монда һәм безнең тирәли мөселманнар, мөэминнәр, һәм алар белән эш иткәндә, менә шушы хөрмәтне, менә шушы изгелекне без күз алдыбызда тотырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә мөэминнең каны, мөэминнең акчасы, малы, аның ак исеме, аның вөҗданы безнең өчен, мөхтәрәм җәмәгать, изге булды, тыелган булды, һәм без аны сакларга тиешбез. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.